Камал театрының баш режиссері Фәрит Бикшәнтәев театр өлкәсендәге иң абруйлы бүлеккә ия булды. Кичә Мәскәүдә Станиславский исемендәге халыкара премия тапшырдылар. Фәрит әфәнде режиссерлык сәнгатендә зур казанышлары өчен номинациясе кысаларында бүлекләнә. Айза Шаймарданов премия лауреаты белән аралашырга да өлгерде инде. Менә ул тарихи мизгелләр сәхнәдә Камал театрының баш режиссерына Станиславский премиясын тапшыралар. Бүлектә Чехов акчарлыгы төшерелгән билге һәм Станиславскийның факсимилиесе. Хочу вспомнить и отдать память моим учителям. Это Марсель Сольмажанов. Бер атна буе китәр алдыннан борчылдым, әйтәм, нәрсәдер әйтергә кирәктер бит инде. Бәйрәм хисләрен Фәрит Бикшәнтәев Казанга да алып кайтты. Бүләк бәйрәм итәргә түгел, тагын да янып эшләргә форсат. Бик дәрәҗәле премия. Аның ул премияга лаек булган шәхесләрне атый башласаң гына да инде каушата. Чөнки ул бит халыкара премия. Антони Хопкинс мәсәлән, Роберт Де Ниро. Бүләк милли театр традициясенең заманча үсеше өчен тапшырыла. Бу яңа номинация. Станиславский бүләген жюри кемне лаек дип таба, шуңа бирә, аның өчен алдан конкурсларга материаллар җибәрергә кирәкми. Һәр сәхнәнең үз исе бар. Айруча Камал театры сәхнәсенең өстәвенә аның әле бай тарихы һәм югары сәнгатен дә өстәргә кирәк. Нәкъ шушы сәхнә Фәрит Бикшәнтәевне шәхес һәм режиссер буларак формалаштыра да инде, әлбәттә, аның остазларыннан соң. Нәкъ шушында ул үзенең беренче спектакльләрен куйган. Иң элек Фәрит Бикшәнтәев чит ил авторларына мөрәҗәгать итә. Ул Шекспирның Ромео һәм Джульетта әсәрләре һәм дә исә Чеховның Өч сеңел әсәре. Инде соңгы елларда Фәрит Бикшәнтәев айруча татар классикасына борылыш алды. Соңгы елларда Банкрот, Зәңгәршәл кебек классик әсәрләр, шулай ук Ак калфагын төшердем кулдан, Хуҗа Насретдин кебек яңа формадагы эксперименталь спектакльләр куелды. Хәзердә нинди генә яман гына күренешләр булмаса да, татар театры барыбер исән калачак, да татар теле яңгыраячак. Үз тарихында Камал театрының бу 3нче тапкыр Станиславский бүләген яулап алуы. 1979 елда Әлдермештән Әлбәндәр спектакле өчен халык артисты Шәүкәт Биктимеров, драматург Туфан Миннуллин, режиссер Марсель Сәлимҗанов лаек булды. 1991 елда халык артисты Алсу Гайнуллина. Инде 3нче бүләктә соңгысы булмас дип ышаналар. Алда Камал театрын зур максатлар көтә. Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр.